Екатеринбургта башкорт халкының ардаклы улы Совет энергетиги һәм инженеры Тақиулла Алиевты хөрмәтләп иткә алдылар. Сарала Башкортстан вәкилләреннән тыш элекке Совет республикаларынан да мәртәбәле кунактар сакырылгайны. Кем һуң ул Тақиулла Алиев? Нинди казанышлары өчен уны Урал төбәктәре һәм тугандаш республика халкы шунда йылы истәлектәр хаклай? Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы тарихчы һәм журналист, Бөтендөнья башкортлары корылтайының башкарма комитет агзасы Азат Ярмуллин. Азат Шикерянович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, әйдәгез тамашачыларыбызның хәтерен яңартып әйтик. Кем ул Тақиулла Алиев нисен уны Свердловск өлкәһе шундый зур хөрмәт белән иткә алды. Һәм менә бездә артык белмәйдер бит инде. Шуны атап үтәргә кирәк. Чөнки исламда бик кызык шәхес, бик кызыклы ла, катмарлы ла язмышлы шәхес. Һәм без уны исламда әле белеп җитмәйбез. Алып караһак, уның биографияһы, уның тормыш юлы бик кызыклы. Ул инде атап әйтергә кирәк. Миңзәлә башкортларыннан Өфө губернаһының Миңзәлә йөзе Яңы Зияш дигән авылда 1894 елда туган. Бұл сұрда бит инде ул егет корына етүенә бит инде хынылышлы сұрга тура килә. Ул сынапта угыш башлана, ул сынапта белем ала, белемле булгач, уны угышта адак офицерлар, прапорщиктар хәрби училищеһына ибәрәләр һәм ул офицер званиеһында кайта инде. Һәм булар шу соры менә 12 елларда инде шунда гражданнар угышы башланып китә һәм Тақиулла Алиев ошо Башкортстан хөкүмәтенең гаскәрләрендә сафына килә. Унда шулай ук атап әйтергә кирәк, Караван-Һарайда Башкортстан хөкүмәте ултырган Караван-Һарайдагы Башкортстан хөкүмәтен хаклаган ротага җитәкчелек итә. Ул Караван-Һарай ротаһы дип атала инде. Шунда хезмәт итә. Инде уның атап үтәргә кирәк, адак инде ошо Milli Хәрәкәт эшмәкәре Зәки Вәлидинең якын аркадашларының береһе була. Ул сынапта менә 19 елларда хынылышлы сорда Башкортстан хөкүмәте гаскәрләре Совет власты менән килешү төзеп Совет тарихына сыккан сакта шулай ук мөһим роль уйнаган офицерларның береһе була. Гаскәрләрдә алып сыккан. Сынапта кызык, чөнки башкорт хөкүмәте һәм Совет инженеры Бuna arasında ikişlerге belki kızıktır. Sınavda Нисек кызыл террордан котлауга? Мына булай шул сынавда катмарлы, язмышлы, гомумән ул үзенең осыры буларак ул да шул кызыклы һәм катмарлы язмышлы кеше булган. Ул сынавда билимгә ынтылышы менән дә үзенең шундай сыйфаты булган. Шуңа күрә лә Советтар ягына сыккас инде ул Башкортстан хәрби комиссариатында эшләй. 20 елда инде уны Башкортстан хәрби комиссариаты Мәскәүгә хәрби академияга ибәрә укырга. Димәк, ул башта хәрби юлда хайлаган. Хәрби юлда хайлаган, уны аңларга алып ала бул, чөнки ул офицер була бит инде, хәрби училище битә. Инде 21 елларда шулай ук ошо хәрби академияла тикшерү үткәрәләр инде һәм менә шундай катмарлы үткәнле курсанттарды, ягъни партияла булмаган һәм актар ягында хезмәт иткән курсанттарды инде ошо академиянан сыгаргандар инде. Әмма әйтергә кирәк, Тақиулла Алиев бу соракта теге аптырап калмаган һәм күренеп тора уның белемле кеше икәне һәм шул ук елда ул Мәскәү университетының электротехник факультетына укырга керә инде. Ягъни менә бу Сырдагы иң заманса факультеттагы бере булган. Иң заманса, чөнки исламда дөрес әйтә, иң заманса, чөнки тап ошо сырларда бит инде Ленин гомумән бөтен РСФСРда электрификация, электрлаштыру планы кабул ителә бит, ГОЭЛР дип атала. Менә шуңа күрә лә менә бу планды тормышка ашыруда инженер белем алып, Тақиулла Алиев сынапта зур эшләр башкара. Һәм тагы бер генә уның хезмәтен атап үтәргә кирәк ине, чөнки 23 елда ул әле Мәскәүдә укып йөргәндә, ул бер үк вакытта
Башкортстан хөкүмәтенең вәкаләтле вәкиллегендә вәкил булып та эшләй ул. Һәм 23 елда беренче Рәсәй авыл хуҗалыгы күргәзмәһендә ошо Башкортстан павильонының тулыһынса ул үзе уның кара итәкчелегендә оештырыла инде. Менә билдәле булуынса Башкортстандан монда шулай ук тирмә апарып, авыл хуҗалыгын алып барып, башкортларын апарып, күргәзмәне күрәткәннәре билдәле фотографияларда һакланган. Димәк, бу барыһы Тәкыйлла Алиевтың хәрәкәте. Әлбәттә, һәм онда хатта грамота тапшыра ошо оештыру комитеты Тәкыйлла Алиевка хатта грамота тапшырган, ул грамота һакланган һәм ул грамоталай аерылган инде үз халкының тормышын матур итеп ошо күргәзмәлә күрһәткән өчен зур рәхмәт белдерәбез дип, уга хатта грамота тапшыргандар инде. Ысынлап та Мәскәү, унда укып сыккан, уннан һуң Башкортостанда шундай электр Алар инде Башкортстанда кайта, менә ул хуҗалык эшендә була инде, һәм әйтеп үтергәрәк, электрификация эшендә зур эшләр башкара инде. Өфө калаһында беренче үзәк электростанцияны төзүгә итәкчелек итә. Менә бу уны хатта безнең архивта, милли архивта ошо төзелеш башы хүрәтләгән фотографиялар һакланган. Һәм монда уны күреп була. Уның шәхсендә күрәбез. Менә уның итәкчелегендә монда без күрәбез Тәкыйлла Алиев сын мәгънәһендә инженер һәм итәкче, оештыручы булган. Шуңа күрә лә ул күрәһең уның белгез буларак һәр яктала аны көткәндәрдер һәм ул байтак елдар әлбәттә ошо безнең илдең күп кенә төбәкләрендә хуҗалык эшендә эшләй. Инде Свердловск өлкәһе уның биографиясында. Менә ул һуңгы елларын тормышының һуңгы еллары дип әйтергә кирәк инде. Һуңгы өлешен инде менә ошо Свердловск калаһында төпләнә һәм әйтергә кирәк, унда ла менә шулай ук теге заманына күрә иң алдынгы транспортты булдыруда ул итәкчелек итә. Ягъни Свердловск калаһының беренче троллейбус линияһын оештыруда, төзүдә ул итәкчелек итә. Шуңа күрә лә уның ошондай Свердловск калаһы алдындагы хезмәтен игътибарга алып һәм Свердловск башкортлары курултайының инициативаһы, тырышлыгы менән 2000 елда менә ошо Свердловск, хәзерге Екатеринбург калаһында Тәкыйлла Алиевка урам исеме бирелде бит инде. Әле менә яңарак кына ул урамдагы бер тукталышка матур итеп шулай ук Тәкыйлла Алиевтың турында мәгълүмат менән, уның фотографияһы менән тукталыш булдырылды бит инде. Ысынлапта бул интернет киңлектәрендә бул тукталыштың фотоһын күрергә була, бик үзенә күрә хатта мемориаль комплекс сымак итеп эшләнгән, уның турында мәгълүматлар бирелгән. Менә ысынлапта Екатеринбург шулай ук Рәсәйнең зур сәнәгать үзәкләренең береһе бит инде. Шуңа күрә лә Урал, хатта Уралдың баш калаһы дип атайлар. Һәм шул калала менә ошо безнең якташыбыз шундай күренекле инженер заманында шундай каланың төзелешендә уның электротранспортын булдыруда өлеше зур һәм кала халкы, Екатеринбург халкы буны баһа биргән. Монда бары тик Свердловск өлкәһе башкортларының әлбәттә өлеше зур, әмма Свердловск өлкәһе һәм Екатеринбург калаһы тотышлайы ихтирам һәм хөрмәт менән. Ихтирам менән хөрмәттә, шуңа күрә лә без буның менән горурланырга тиешбез. Үзебезнең шундай милләттәшебез шундай якты калдырган икән Свердловск, Екатеринбург калаһының тарихында. Һәм горурланырга гына түгелдер мөгаен, шулай бит. Әлбәттә, менә сапта был яһәттән һорау килеп туа. Безнең Башкортстанда нинди эшләр башкарылган дип. Нинди эшләр башкарылган? Менә мин әле белүемсә исем кушылган. Шулай ук Черников кала. Ошо шәхестең, инженерның багышлап уның исемен йөртә. Әмма минеңсә уйлыйм, буның менән генә сикләнергә кирәкмәй, чөнки ысынапта зур шәхес, шулай ук Өфө калаһының төзелешендә, үсешендә 20 елларда, 30 елларда күз алдына килтерергә кирәк. Беренче электростанция булдыру, үзәк электростанция булдыру, тимәк ул Өфөнең үсешенә турыдан-тура бәйле бул вакыйга. Ул вакыйгага ысынапта менә Тәкыйлла Алиев, инженер Тәкыйлла Алиев итәкчелек иткән бит инде. Шуңа күрә лә бәлки урам гына түгел, киләсәктә исемен мәңгеләштерү буенча
күбрәк тә саралар күрергә кирәктер дип уйлыйм. Едирәк эштәр башкарылырга тиештер был җәһәттән. Чөнки безнең башкорт халкының атаклы, ардаклы улдары, улар бары тик шагыйрь һәм яугир гына түгел, улар ошондай төвәл фәннәрдә алга. Булай дип әйтмәс идек, чөнки ысынапта менә без тагы бер шәхесте күз алдына китерә алабыз. Шулай ук ошо Екатеринбург, Свердловск өлкәһе менән бәйле бит инде. Чөнки без 18нче сыйфаттан беләбез, Екатеринбург ул сәнәгать, Урал, тау сәнәгате эшенең үзәге булган бит һәм тәү чиратта Исмәгыйль Тасимов шәхесе искә төшә безгә хәтергә. Менә хатта Тақиулла Алиев түгендә күрә менә ошо линияны дәвам итүсе күренекле шәхесләрнең бере дип атарга була инде. Ысынапта был шәхесебезне без бары тик яхшы яктан исләргә һәм хәтерен мәңгеләштерергә тиешбездер. Был җәһәттән Бөтендөнья башкортлары корылтаена ышанып калабыз, уның исемен мәңгеләштерү буенча мөгаен эшләр башкаралар. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, тарихчы һәм журналист Азат Ярмуллиннан тарихи шәхесләребезнең береһе Тақиулла Алиев турында һөйләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.